Сөембикә журналының бош мөхәррире Лариса ханым Маликова. Лариса ханым, кәйфләр ничек? Аллага шөкер, рәхмәт. Барыгызга да хәерле кичләр. Безнең бүген монда 2021 елның 2 санының тәкъдим итү кичәсе булачак. Кайчандыр Сөембикә журналында дөресрәк, Азат хатын журналында узган гасырның 60-70 елларда редакциябызда кызыклы очрашулар клубы эшләп килгән. Һәм дә инде менә мин бүгенге кичәне дә шул кызыклы очрашулар клубының 21 гасырда яңадан эшләп китү кичәсе дип игълан итәр идем. Һәм дә инде менә безнең монда кызыклы шәхесләребез килде. Безнең яраткан легендар җырчыбыз Гөлзада ханым Сафиуллина да кунак булып килгән. Хәерле көн, Гөлзада ханым. Хәерле көн. Ничек кәйфләр? Шәп, Аллага шөкер. Менә халык җыела. Алла бирсә, Сөембикәне яраталар. Димәк, бөтенесе әйбәт булыр. Җырларыгызны тыңлаячакбызмы бүген? Алла бирсә, иншалла. Без Сөембикә журналының февраль санын тәкъдим итү кичәсен башлап җибәрдек. Китап журналлар тормыш көзгесе диләр. Бу тылсымлы көзгедә күпме халык язмышлары, никадәр хис кичерешләр, күпме шатлыклы вакыйгалар чагыла. Менә тышлыгына күз салу белән хатирәләр йомгагы сүтелә башлый сыман. Бу санның тышлыгын бизәүче Хатлар йорты җитәкчесе, Хатлар йорты проекты җитәкчесе Әнҗе Садыкованың үзенә сүз бирәбез. Күзегезгә китерегез. Гали хат аша без үзара танышып, күренмәс җепләр белән бер-беребезгә якыная алабыз. Дусларга, туганнарга, укытучыларга һәм классташларга, таныш һәм бөтенләй таныш түгел, сездән һич көтмәгән кешеләргә чын хатлар языгыз. Табышык, язышык, берләшик. Сезне бүген шушы матур китапханәдә иҗат, сәнгать, хат сөюче кешеләрне монда сәламләргә бик шатмын. Иң элек бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Сөембикә журналының бик мәртәбәле, бик дәрәҗәле безнең хатын, кызлар, ханымнар журналының шундый тарихи саны чыкты дип әйтергә кирәк, чөнки аңлавымча моңа хәтлек журнал эчендә конвертта андый тәбрикләмә хат булганы әле юк иде. Һәм бу безнең өчен дә бик зур тарихи вакыйга һәм гомумән журналистика, журнал индустриясе өчен дә миңа калса бер яңалык, яңа бер шундый сулыштыр дип өмет итәм. Һәм иң минем хыялланган әйберем бу бик күпләрне илһамландырсын иде. Бик күпләрнең үзара элемтәләрен якынайтсын иде. Һәм ниндидер бер яңа сулыш, яңа дулкын килеп керсен иде. Мен техника яратам, бик каты тизлек яратам, квадроцикллар, гидроскутерлар һәм башкасы, машина булмасын, тизлек. Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Саҗидә Сөләйманова премиясе лауреаты шагыйрә Шәмсия Җиһангирова. Хәерле кич, газиз милләттәшләр. Мин үзем сез дә шулайдыр, бик шат, чөнки без инде үз-үзебездә кыллыкта яшибез хәзер. Бу иреккә чыгу әле бераз кавап алган идем. Шуңа күрә бу минем өчен икәүдә шатлык. Һәм Сөембикә журналының коллективына бик зур рәхмәт әйтәсем килә форсаттан файдаланып, чөнки минем февраль аенда минем ай. Февраль нумер. Алар үзләре үзем уныткан нәрсәне исемә төшереп, менә шул тормыш кагыйдәләрен журналда урын табып, миңа шундый бик матур урын бирделәр. Аларга бик зур рәхмәт, эшләре уң булсын. Көтү әле яңа гына кайткан. Урамга таралган сөт исе. Бала чагының якты хатирәсе, ап-ак хатирәсе, сөт төсле. Кишке үңгер, әнкәм сыер сала, 10 литрлы шиләк тутырып. Мин сабыр гына көтеп торам, күтәртмә баскычка утырып. Менә әнкәм туктап калыр, кузгалыр урыннан сыер да. Дога кылыр әнкәм, эштән генә Аллаһның биргән бу сыйна. Аннары миңа таба борылып әйтер, кызым, бераз гына көт. Сузар гадәтенчә шиләгеннән чынаякка салып барып сөт. Бисмиллахны онытар күрмә балам.
Unutmasa bik zor üsersin. Үсіп жеткәш, бәхеткәйім болса, ерак-ерақларға китерсин демәсидән кәм ышангандыр, шет жерлердә бәхет көткәнгә. Эштән генә жаны киселгәндер, рәхәт күрмәй гомер үткәнгә. Ә мин эчәм сөтне калдарланып, борыныма куна күбеге. Бүтән бер җирдә юк барлы сөтнең шушы, шул бала чактагы кебеге. Әмкәмдә юк. Сыйыр, барлы сөттә, авылда елдар-ел искерә. Җирдә яшәүләрнең фанилыгын зират кына искәрәшә. Татарстанның атказанган артисткасы Гөлшат Имамиева. Казан шәһәр филармониясында эшләп жатам менә инде ничә еллар буе. Сөембикә дигәч, әлбәттә минем каршыма иң башта Сөембикә журналы килеп баса. Хатын кызның образы, хатын кызның шундый падишах булып, матур булып, мөлаем булып, шундый горур татар ханым килеп баса. Әллә кайдан, ерак-ераклардан һәлакәтле бер моң ишетелә. Кинәт юкка чыккан бөтен кыйтга, тау дулкыннар күккә ашканнар, бер мизгелдә илләр, шәһәрләрне, һәйкәлләрне сулар басканнар. Океан уккан кебек Атлант илен, дәүләтләрне монда җир уккан. Дәшти Кыпчак, Болгар, Алтын Урда бер-берсенең тамырын кырткан. Ничә тапкыр килгән яулар монда кичергәннәр илне кылычтан, калдыгында көлгә дүндерергә миссионерлар күп тырышкан. Сахифәләр тузган, юкка чыккан. Ә без менә без бар, булганбыз. Фалашабыз, ләкин баш ватабыз, әллә Кыпчак, әллә Болгарбыз. Кем булгандыр бабам, Кыпчакмы, Болгармы, нинди айырма? Татар дигән исем йөртәбез без. Татар каны ага тамырда. Аның турында Сөембикә бер генә тапкыр язмады. Инде кызы Резидә Сафиуллина да журнал тышлыгын бизәрлек шәхес булып өлгерде. 2021 елгы тышлыклар галереясын нәкъ менә Резидә ханым ачып җибәрде. Танылган җырчы һәм җәмәгать эшлеклесе, Муса Җәлил премиясе лауреаты, Татарстанның халык артисты Гөлзада Сафиуллинаны чакырабыз. Ассаламу алейкум, хөрмәтле милләттәшләрем. Шөкер, без менә җыелдык. Сөембикә безне җыйды, туплады, Алланың биргәненә шөкер. Азат хатыннан башлап, biz
Тышлыкта, журналның тышлыгында чыккан идем иң беренче мәртәбә. Һәм бүгенге көнгә кадәр Аллаһка шөкер, журнал талантлы шәхесләрне, үзебезнең татарның чын талантларын барлап, аларны сайлап кына үзенең тышлыгында чыгарып килә. Шуңа күрә мин бик рәхмәтле Рисидәне, кызымны чыгарган өчен тышлыкка. Ул әлбәттә теге минем балам булган өчен мактап әйтүем түгел, ул бик лаеклы бала. Укыган кешеләр аңлар дип уйлыйм, белер дип уйлыйм. Шуңа күрә бүген бер җырымны сезнең алдыгызда җырлап китим әле. Һәм бергә булып, менә шулай бергә теге алдагы сынауларны тагын бергә менә шулай үтәргә безгә язсын. Я Рабби, әнә теге халык санын, җан исәбен алу, халык саны дигәннән, халык саны түгел, җан исәбен алу. Җан исәбе, татар җаны. Татар җанымы? Татар җаны түгелме? Шуңа күрә инде монда хәзер мөһим түгел, кайсы телдә сөйләшә, җаны, татар җаны булырга тиеш. Шуңа күрә уңышлар сезгә телим, һәммәгезгә дә бу өлкәдә. Әйкин Türkiye dalası, Kazanı Kırım arası, Hacı Tarkanı kollası, Altay Sığır barası, Nığay irini tabası, Sizi biti künlemi yarası. İmanlı aklar için, halkımlı yağlar için, vatanlı saklar için, antımlı haklar için bir yıdırıkka dinlelik, bir yıdırıkka dinlelik. Ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü. Ay kim Türkiye dalası, İzgi vatan ak urudam, Zur dünyaga baş bulgan, Türkiyelerge baş bulgan, Kardeşlerge aş bulgan, Düşmanlarga taş bulgan. Oy, imanlı aklar için, halkımlı yaklar için, vatanını saklar için, antımlı haklar için bir yıdırıkka dinlelik, bir yıdırıkka dinlelik. Ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü. Ay kim Türkiye dallası, min bir tattar ballası, yüreklerge barıp jitken süzünü koyan Allah'sı, nişik tizrek tabası da künillerge sallası. Oy, imanlı aklar için, halkımlı yaklar için, vatanlı saklar için, antımlı haklar için bir yıdırıkka dinlelik, bir yıdırıkka dinlelik. Ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü
Belki neydidir, tilekleriniz vardır. Selamun Aleyküm, hürmetli hanımlar, hanımlar. Ben Simbike olan Azat Fatih'in jurnalda 22 yıl tutmuş. Jurnal varlıkta geldiler, Tatar halkının hizmet ettiği için, onu tanıttığı için, onu kurtardığı için, onu tilga dağı ilk bir minberlerge kurtardığı maksat bilen tuğan jurnal. Hem şu vazifani jurnal her vakit ötep geldi. Hem hazırda o tradisiyonu devam eder. Sürekli işin kayıtıp gittiği hizmet noldu. Yürekteki matbuatta uzak yıllar işleyen kişi olarak biz matbuatının ülken boğunlarda, bizim boğunların türlü şuruna tutur edilgen kişiler
Ул нинди генә җәмгыятьтә үзгәрешләр булмасын, матбугаттагы үзгәрешләр иң беренче милли басмаларга суга. Шулай бит. Монда инде безнең традицияларыбыз, милли басмаларыбыз традицияләргә корылган булгач, татар халкының милли традицияләрне безгә менә шушы заман алышынгач тагын үзгәртеп коручылары булгач та, аны әле милли ягында саклап, шул ук вакыттагы заманга яраклашып тагын чыгара башлау, миңа калса ул җиңел булмагандыр. Баштарак менә ташлыкта без инде күреп үскән дәүләт эшлекләре ханымнар чыгадыр, аннан соң инде анда хезмәт алдынгыларын укып үстек бит инде без. Аннан соң китте инде менә шундый гламур дип әйтим инде заманча әйттереп, шундый эшлекле ханымнарның сурәтләрен бирү китте. Һәм дә инде içinde de rubrikalar arttırığa mecbur buldum. Şu hem internet kikilip kırdı bekinde. Şu an göre Tatar basmalarına, milli basmalarga yaşav kitu, üzgerip kitu bir de jinellerden bulmagandır diye beytem. Hem de bilgiliydi. Şu profesyonel, bizim jurnalistlerimizin profesyonel derecede usta bulurlar. Şu үзгәрешне тиз кичерергә һәм укыла торган журналлар рәтеннән төшеп калмаска мөмкинлек бирде дип әйтәсем килә. Гомернең калганы ялгызлык, шул көйгә киленгән бар яшәү, гаеп бу соңгы сөюдер. Барырсың барыбер янәшә. Янәшә барып бергә булып. Hürmetli konaklarımız, jurnal turunda tağın nindidir fikirleriniz bulsa, zinhar bölüşünüz. Instagram çiftlerinde de yazınız. Biz sizin yazmalarınızı, dileklerinizi kütəbiz. Әйтті bu ұшырашуымыздың жылылығы көңіллерімізде ұзақ yıllarga саклансайды деген тілекте biz sizin bilen sağ buluşabız. Келесі ұшырашуларға kadar. İsen emin болыңыз.